Он 9 октябрь. Урамда болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Көндезге сәгать 1 якынлашуга мәктәпкә халык җыела башлый. 45 минут вакыт үтүгә Диктант тамам. Барыгызга да зур рәхмәт. менә сез ышанмадыгыз, ә без шимбә көнне 60-тан артык кеше өчен бөтен дөнья татарча диктант акциясын үткәрдек. Татар әдәби телен белү һәм дөрес язуга кызыксынуны үстерү, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү, татар теле филологларын һәм укытучыларын популярлаштыру чара җитез һәм җиңел рәвештә уздырылды. Бу хакны диктантта катнашучылар да билгеләп куйды. Татарча диктант акциясендә мин бик теләп катнаштым. Бу диктант авыр булмады һәм мин аны рәхәтләнеп башкардым. Минемчә, бу акция бик файдалы, чөнки һәр кеше дөрес язарга тиеш. Минемчә, татарча диктант акциясе сөйләм телен үстерергә ярдәм итә. Мин уйлыйм инде бу татар диктанты бик мөһим дип. Беренчедән мин үзем татар энциклопедиясе институтында эшлим. Шуңа күрә безгә татарча язу, татарча уку. Минем үземә дә бу диктантта катнашырга бик кызык булып, чөнки мәктәпне бетергәннән бирле минем татарча булай язып караганым юк иде әле. Шуңа күрә мин кызыма рәхмәтле. Мин монда чакырганга. Димәк, татарча диктант үзенең төп бурычын татар телен өйрәнергә мотивация үстерү үтәде. Ә укучыларыбыз һәм аларның әти-әниләре акция белән бик канәгать калдылар. Карина Татаренко, Рамиль Загидуллин, 34 Казан School Mediaның 10-нчы махсус чыгарылышы. Сез ышанмадыгыз, ә без шимбә көнне 60-тан Давайте, тихо. Сидим.